Исәнмесез, эфирдә яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Колабыз яшьләрен иҗатка тарталар. Шундай үмитем бар, татар әкиятләрен куярбыз дип. Бер шундай спектакль чыгарырбыз дип. Балаларның Шаяннар һәм Тапкырлар клубы лигасының кызу чагы. А ну-ка заткнулись! А чё это ты вышла и начала командовать? Как чё? Я тут главная! Илебез халкын шаңгы ярышлары берләштерде. Шундай матур көн бүген, шундай күңелле бәйрәм, спортивный бәйрәм. Яшьләр, зур яшьтәге кешеләр. Бүген Әлмәт муниципаль районының гомум шәһәр планеркасы узды. Башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов колабызны кардан чистарту буенча башкарылган эшне билгеләп үтте һәм бу юнәлештә тырышлыкларны дәвам итәргә кирәклеген белдерде. Ул шулай ук шәһәрнең җаваплы хезмәтләренә язын мөмкин булган су басуларга әзерләнергә кушты. Трубы, дождеприемники, все, план-график по всем видам работ должен быть составлен с четкими указаниями сроков исполнителей. Куркынычсызлык профилактикасы һәр чак актуаль, айрыуча янгынны булдырмый калу мөһим. Кичә Әлмәт районының Шупай авылында ут чыгып мунча янган. Янгын сөндерүчеләр килеп җиткәнче куе кара төтен күтәрелгән була. Корылманы электр энергиясеннән ул вакытка инде сүндергән булалар. Ут таралу куркынычы булмый. Нәтиҗәдә 15 квадрат метр мәйданлы мунча яна. Янгынның беренчел сәбәбе җылыту мичләренең һәм төтен чыгару урыннарының төзексезлеге. Башка темаларга узган ел азагында гына ишекләрен ачкан креатив процесслар фабрикасы сәнгать сөюче әлмәтләр өчен театр түгәрәге оештырып җибәрде. Сукмак һәм профессионаллар һәм дилетантлар исеме астындагы ике театр түгәрәген Татарстанның атказанган артисты Наилә Нәҗипова җитәкли. Узган якшәмбе биредә әлмәтләр шигъри театрга җыелды. Аның ничек узганын Рәдифә Ногманова күреп кайтты. Раз, два, три. Раз, два, раз, три. Альбина Нургалиева театр һәм шигърият белән балачактан кызыксына. Үзе дә каләм тибрәтә. Колабызның Аулак театр мәйданчыгының актив катнашучысы. Әлмәттә яңа гына ачылган студия хакында ишеткәч тә бирегә киләсе иткән. Иҗатка бәйле барлык нәрсә дә минем өчен кызык ди ул. Минемчә шәһәрдә төрле форматлар күбрәк булган саен әйбәтрәк, чөнки кешеләр төрле кешегә төрле формат туры килә. Кемдер менә күбрәк үзе утырып кына спектакль карарга ярата, кемдер лаборатория формасында катнашырга ярата, кемгәдер менә мондый формат үзен ниндидер актерлык күнегүләрендә дә сынап карарга, ошарга бик мөмкин дип уйлыйм. Театр түгәрәгенең җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Наилә Нәҗипова. Әлмәт Татар дәүләт театрының әйдәп баручы артисты үз тәҗрибәсе белән бик теләп бүлешә. Колабызның 23нче мәктәбендә дә, театрда да балалар һәм яшүсмерләр белән күптәннән эшли. Бәлки без бергәләшеп Сукмак группасы һәм дилетантлар, профессионаллар группасы бергәләшеп бер спектакль чыгарырбыз. Кем белә? Төрлесе булырга мөмкин. Менә минем бик зур шундый үмитем бар, татар әкиятләрен куярбыз дип. Бер шундай спектакль чыгарырбыз дип. Һәм якшәмбе көнне без шигъри театрга җыелабыз барыбыз да. Рус телендә барган очрашу Александр Сергеевич Пушкин иҗатына багышланган иде. Рус милләтенең бөек шагыйре менә инде ничә буын шагыйрьне тәрбияләп халыкка таныткан, миллионланган кешене иҗатта рухландыруын дәвам итә. Бу хакта шигъри театрда катнашкан егетләрнең иҗаты да дәлилли. Алар үз шигырьләрен зур булмаган аудитория каршында укып күрсәтте. Әлбәттә инде шигырьнең яңгырашын гына түгел, гомумән теләсән дә текст аханын бирә торган ритм төшенчәсен колак, тән һәм хәрәкәт белән дә тоеп карадылар. Бер сүздә әйткәндә, чепчил артистлар уза торган уку процессын тәмин тойдылар. Шул исәптән бездә Менә шулай эшкә дип кенә килгәнем, чынчылап театр дәресләренә эләктем. Минем кебек театр дәресләренә катнашып, аның сәнгатенең асылына төшенәсегез килсә, креатив процесслар фабрикасына рәхим итегез. Фабрикадагы шигъри театрга атна саен җыелачаклар. Очрашулар рус һәм татар телендә чиратлашып барачак. Катнашучылар 14 яшьтән алып 35 яшькәчә. Шул исәптән биредә әти-әниләрне балалары белән дә көтәләр. Рәдифә Ногманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызның балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә исә Шаяннар һәм Тапкырлар клубы балалар лигасының ширек финалы узды. Яңа буын нидән көлә, дөресрәге, аны ни борчыганын безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Да, массы!
1 минут көлі 365 грамм соғыры етін алыштырады юмор ұсталары. Шынлықта бір диетологның да мұны раслағаны болмаса да, тілесе қойсы тобип күлінің кәйф көтеруін. Шуңа күрі организм үшін хищсіз файлалы болуын айташек. Шуңа тұрмы ұзған ғасырда оқ негіз солыңан шуяннар һәм топқырлар клубы форматындағы іш әлігеше девам бите. Әлмәтті бұл сәхне ойынын ұлылар да, ешлер де, балалар да ойнай. А ну-ка заткнулись. А чё это ты вышла и начала командовать? Как чё? Я тут главная. Между прочим, Пай командасы 4-ші сезон шығыш ясый. Узған ел олар физмат командасы боларак танылған болса, быйыл исемдерін олыштырасы еткен. Готовы? Раз, два, три. Мы готовились, наверное, не очень долго, хотя сам процесс подготовки занимает намного больше времени. Без алай узак әзерләнмәдек. Шынлыкта моның өчен вакыт күп кирәк булса да. Тәҗрибә булгач, бу юлы җайлырак барды. Безнең команда кызлардан гына тора. Шуңа күрә шаяруларыбыз да күбрәк кызларча. Миниатюры, биатлон, все шутки очень смешные, такие у нас девчачья команда, поэтому и шутки такие девчачьи. Калабызның балалар һәм яшь үсмерләр иҗатында узган ширек финал уеннары Әлмәтнең 11 һәм Яршалының бер командасын берләштерде. Ә бу 100дән артык бала дигән сүз. Уеннарны оештыручылар сүзләренчә, бу чыгышлар юбилейлы, 50нче уен сезонының башы. Я считаю, что сейчас актуально. Минемчә, балалар өчен шуяннар һәм тапкырлар клубында уйнау һәрчак актуаль. Бу сәхнә тормышын белергә, актерлык осталыгында үсәргә мөмкинлек бирә. Әлбәттә инде көлә белү гомерне озайта. Продлевает жизнь. Катнашучы командалар үзләрен визит карточкасы бәйгесендә оригиналь рәвештә тәкъдим итте. Биатлон бәйгесендә исә искиткеч юмор хисем, тапкырлык һәм ситуациягә тиз җавап бирә белүләрен күрсәтә алды. Узган ел тәҗрибәсенә таянып, оештыручылар бу уку елында да командаларны ахыргача уенда калдырырга карар кыла. Уеннарда алынган балларны кушып, җиңүчеләр сезон азагында гына игълан ителәчәк. Шулай да бу уен нәтиҗәләре түбәндәгечә булды. Беренче урында Им, Палата номер 6, детский микс командалары. Икенчесендә Пай, 5+1, Люди X. Өченче урынны Дети Пандоры һәм Тяжелый люкс төркемнәре бүлеште. если бы Карлсон был настоящим, он бы явно дрался с бездомными за жизнь на крыше. Рәдифә Нугманова, Милена Валиева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган шимбе Әлмәттә 1000дән артык спорт һәм актив ял сөючеләрне Россия күләмендә узучы Шаңгы юлы 2024 чарасы берләштерде. Бу масса күләм Шаңгы фестивале инде 42нче тапкыр оештырыла. Мондый форматтагы ярышлар һәр вакыттагыча спорт һәм актив ялны үз итүчеләрне берләштерә. Мәктәп укучылары, студентлар, укытучылар, предприятие коллективлары барысы да бергәләп бер урында җыела, бер юлны уза. Быел һава торышын исәпкә алып, барлык яшь категориясендә дә 2 километр ярым дистанция билгеләнгән. Наши спортсмены стартанули. Пожелаем им удачи. Они уже далеко, мы их не видим. Прибудет с ними сила, да, вместе, да. Кемдер бу сезонда беренче тапкыр чаңгыга бassa, кайберәүләр өчен бу чираттагы актив ял. Шундай матур көн бүген, шундай күңелле бәйрәм, спортивный бәйрәм. Яшьләр, зур яшьтәге кешеләр, шул хәтле рәхмәт безнең администрациягә шундай матур бәйрәм үткәргәнгә. Бөтенесе шул хәтле күңелле үткәрәләр бу бәйрәмне. Я уже 20 лет бегаю, вообще-то. Вот. Я сначала на севере работал. Мин инде Шаңгыда 20 ел йөгерәм. Башта Себердә эшләдем, анда да ярышларда катнаша идем. 16нчы елны Иске Суркино авылына күченеп кайттым бөтенләйгә. Махсус кар машинасы сатып алдым. Шуның белән трасса ясыйм. Специальный снегоход купил. В лесу сразу накатал трассу. Иске Суркино авылыннан килгән Валерий Уднюгин Шаңгы ярышларында ел саен катнаша. Үзе ясаган трассада авылдашлары да Шаңгыда йөри. Валерий ага яшендәгеләр өчен бу юлы да аерым старт бирелде. Canımın devası, irkinlep sularday havası. Сезон айынан Экстрим парк территориясендә уза торган ярышларның трассасын әзерләү өчен бер атналык вакыт кирәк булган. Бу юнәлештә Әлмәт шәһәре автомобиль юллары идарәсе, экология һәм төзекләндерү департаменты һәм Снежинка Шаңгы базасы коллективы тырышкан.
Да, сегодня у нас программа насыщена, у нас стартовал старт. Бүген безнең хезмәткә һәм оборонага әзер исемле старт 3нче яшь иң көчлеләр иратлар, аннан хатын-кызлар старты планлаштырылган. Хәзер исә масса күләм старт бирәчәкбез. И сейчас вот в 12:00 мы ожидаем старт массового забега. Ярыш форматында булса да, ул чын-чынлап бәйрәм төсен алды. Чаңгычыларга җир бию белән көч биреп тордылар. Кайбер актив яшьләр исә чаңгыда биеп тә күрсәтте. Ярышта катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каимов һәм Татнефть профсоюзы рәисе Ривдар Хамадзяров сәламләде. Алар ярышларда уңышлы чыгыш ясаучыларга дипломнар һәм кубоклар тапшырды. Вот они знают своих победителей и умеют их поддерживать. Әлбәттә, масса күләм уза торган ярышларда катнашучыларны кызыктыру юлларын да таба беләләр. Бу юлы да һәр катнашучыга үзен спорт гаиләсенең бер өлеше итеп хис итәргә мөмкинлек тудырылды. Ярыштан соң теләге булган һәркем кайнар ботка, чәй һәм камыр ризыгы белән җылынып алды. Шулай ук ярыш игәнәчеләре спорт сөючеләргә бүләкләр дә әзерләп куйган иде. Рәдифә Нугманова, Милена Валиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда да Россия шаңгы юллары һәм Татарстан шаңгы юллары ярышлары үткәрелде. Ел сайын уздырыла торган ярышларда мәктәп укучылары, оешма предприятие хезмәткәрләре, җитәкчеләр, ветераннар катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Ярышларда катнашучыларны район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин сәламләде. Лыжня России, лыжня Татарстана 2024 большой праздник для любителей лыжного спорта. Я от всей души благодарю вас за то, что, несмотря на морозную погоду, нашли возможность испытать свои силы на лыжне. Көн суык булуга карамастан шәһәрнең чаңгы базасына йөзләгән спортчы килгән. Азнакай халкы спортны ярата, чаңгы ярышына аеруча тартылалар. Һәм бүгенге ярышларда катнашучыларның иң өлкәненә дә 85 яшь. Мәннәф Хуҗатов һәр иртәнне спорт залында үткәрә. Үзен формада тоту гадәтен гомер буе саклаган ул. Ирешкән уңышлары да күп. Көн сайын иртән зарядка, аннан соң значит вакыт була икән лыжда, или жүгерәләрем. Мин инде үзем 40 мәртәбә республика чемпионы. Ул инде 4 төрле спорттан. Жүгерү, лыжа гонка, классика, коньковый белән 50 километр барады республика җыелыш нигә соревнованиеларга. И призерда йөридек всегда. Ярышларның шарты буенча катнашучылар яшь үзенчәлегенә карап төрле ераклыкка старт алды. Кемдер чакрымнарны җилдән җитез үтсә, кем өчендер бу авыр сынау булды. Мондай ярышларны без инде мәктәпләр белән сөйләшкәнек, классларда, һәрбер класста бүген шушы бәйрәмгә лыжага басачаклар. Һәм үзебезнең лыжа чаңгы базасында күп халык килгән. Без бик шат. Погода безнең әйбәт дип әйтәбез инде. Кояшлы, үзгә салкынчарак. Азнакай шәһәрендә спорт шәһәрендә районда бик алга бара инде. 7нче мәртәбә безнең беренче урында. Бу көнне чаңгыда йөгерү буенча ГТО нормаларында кабул иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә исә Россия шаңгы ярышы кысаларында беренче тапкыр шаңгы узышлары буенча гаилә эстафетасы да уздырылды. Узган ярышлар белән Бөгелмәдән махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева таныштырыр. Шаңгы базасында 2000-гә якын бөгелмәле җыелган. Бу спортчылар шаңгы ярышлары буенча бөтен Россия һәм республика ярышларында катнашучылар, мәктәп укучылары һәм студентлар, шәһәр предприятиеләре хезмәткәрләре ярышларны гаилә елына багышладылар. Позвольте вас сегодня... Бу чираттагы шаңгы ярышы гына түгел, бәйрәм гаилә елын ачуга да багышлана. Сезгә яхшы кәеф һәм тиз шаңгы юлы телим. Шаңгы спорты бәйрәмендә спортны сөюче гаиләләр дә катнаша. Алар гаилә командалары арасында эстафетага чыкты. Ярышлар әни һәм әби, әти һәм бабай һәм балалар категорияларында игълан ителде. 7нче гимназия укучысы Илья Климов бу ярышларны 3нче ел рәттән калдырмый. Шаңгыда йөгерү кышкы чорда иң яраткан шөгылем ди ул.
Мне нравится скорость на лыжах. Миңа шаңғыда барганда тизлек эше һәм ничек шуарга кирәклеге кызыксындыра. Бу искиткеч күңелле. Бу спорт төре миңа көч, күңел ачу, ял итү вакыты булып тора. Ярышлар нәтиҗәләре буенча жюри җиңүчеләрне билгеләде. Иратлар арасында беренче булып Данил Гривцов килде. Кызлар арасында беренче урынны Нәзилә Сәитова алды. Гаилә ярышында Беловлар гаиләсе җиңде. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучәлмәт телекомпаниясе. 10 февральдан Әлмәттә теннис буенча Россия кубогы уза. Ярышларда 40-тан артык регионнан килгән 120 спортчы катнаша. Бүген Теннис Сити спорт комплексында илебезнең теннис федерациясе җитәкчесе, Татнефть компаниясе, Әлмәт теннис федерациясе һәм башкарма комитеты вәкилләре катнашында матбугат конференциясе узды. Аңа тикле узган елга йомгак ясалды һәм калабызның иң нәтиҗәле теннисчыларын, аларның остазларын һәм әти-әниләрен бүләкләделәр. Бүген Теннис Сити спорт комплексында илебезнең теннис федерациясе җитәкчесе, Татнефть компаниясе, Әлмәт теннис федерациясе һәм башкарма комитеты вәкилләре катнашында матбугат конференциясе узды. Аңа тикле узган елга йомгак ясалды һәм калабызның иң нәтиҗәле теннисчыларын, аларның остазларын һәм әти-әниләрен бүләкләделәр. Бүген Әлмәттә һәм Татарстанның көньяк-көнчыгышында теннис Татнефть компаниясе ярдәме белән үсә. Калабызда 600-га якын кеше шөгыльләнә. На сегодня 34 победителей в 23 году. Бүген 23-нче елда дөньядагы төрле илләрдә җиңүләр яулаган Россиянең 40 регион арасында нәтиҗәләр буенча Татарстан 3-нче, Мәскәү һәм Мәскәү өлкәсе 1-нче 2 урында, ләкин барысы да алда әле. После Москвы и Московской области, но это не предел. Әлегә шулар, мин Динә Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Сәламин булыгыз.